Тапшыруыбызны дәвам итеп, алдагы кытлау хатын укып китәсем килә. Бүген үзенең гүзәл 65 яшьлек юбилеен Николаевка районы Татар Сайман авылында гомер кичерүче милләттәшебез Тинникова Разия Халиловна каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән чын күңелдән Мәскәү шәһәреннән улы Наил, кызы Наилә гаиләләре белән, Руниса апа һәм Талгат абый, Мәскәүдән Гилезетдиновлар, Ульяновск шәһәреннән Салахутдиновлар, Мәскәүдән Садыковлар гаиләсе, Сайманнан Курмакаевлар гаиләләре кытлыйлар. Кадерле, яраткан, сөекле әниебез. Бүген ераклардан сиңа ирегүле кытлау сәламе юллыйбыз. Бүген бигрәк тә нык яннарыңда булыр идек. Эштән курыкмыйча, әкренләп җыерчыклар белән тартыла башлаган кулларыңнан үбеп, барысы өчен дә рәхмәт укыр идек. Сиңа инде әниебез 65. Гомереңнең иң матур мизгеленә ирешәсең. Балаларың үсеп җитеп, үз гаиләләрен кордылар. Оныкларың бәхетле итеп сине үсәләр. Теләгебез сиңа бәхеткә күмелеп, безнең кадер-хөрмәтне сизеп яшә алдада. Без сине бик нык яратабыз. Әниебез каршы ала бик матур туган көнен. Түп-түгәрәк булган бәйрәм, 65лек мизгелен, кадерледән дә кадерле, иң сөекле кешебез. Бары изге теләкләрне сиңа җаным телибез. Чын әни була алдың син, олы булган хәрефтән. 100 яшеңә кадәр саклап йөртсен сине фәрештәң. Бүген без дә нык шатланып җиңгиебезне котлыйбыз. Ул өстәвенә минем кирендәш тә дип дәвам итә хатны Руниса апа. Алтын куллы хуҗабикәбез үзендә кунак каршылап, тәмле ризыклары белән сыйларга ярата. Ул сине гел аңлый, тыңлый. Авырлыклар булса, булмаса серләреңне бүлешергә кирәк булса, анарга курыкмыйча барып була. Ул сереңне дә саклый, кирәк киңәшләреңне дә бирә билгеле. Юбилеең белән котлап, бар туганнар исеменнән сиңа иң мөһиме исәнлек саулык телибез. Шулай узын-узак аралашып, туганлык хисләрен саклап яшик. Якыныбыз, котлы булсын кышын килгән бәйрәмең, кабул итеп алчы бездән шушы теләк бәйләмен. Теләгебез гыйбадәтле, изге эш тулы гомер. Сынма син авырлыклардан, бул һәрчак корыш, тимер. Картаерга сиңа иртә, бигрәк яшь күренәсең. Бала-оныкларга карап көн сайын сөенәсең. Алда да бу шулай булсын, шатлыклар килеп торсын. Бүген безнең якыныбыз бәйрәмчә табын кырсын. Кадерле Разия Халиловна, бар якыннарыгызның теләкләренә чын күңелдән кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз.